Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, әссалату вәссәламу аля расулилләһи Мухәммәдин вә алиһи вә сахбиһи әҗмәин. Әссәламу алейкум вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Хәерле көннәр. Аллаһ Тәгалә хәерле тормышлар насыйп итсен һәммәбезгә дә. Аллаһ Субхану ва Тәгалә безне ислам дине белән күркәмләндерде, ягъни мөшәррәф кылды. Аллаһ Субхану ва Тәгалә безгә шушының кадәр бер изгелек бирде, ягъни адәм баласы кылып, Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең өммәтеннән кылып, шушында бу дөньяда яшәргә насыйп итте һәм ислам дине белән яшәргә насыйп итеп, ислам динендә Аллаһ Тәгаләгә якынаерга насыйп итте. Мин сездән бары тик исламны кабул итәм, диде. Ислам динендәге галимнәр, әүлиялар, олы дәрәҗәдәге Аллаһ Тәгаләнең якын дуслары күп, күп, күп дәрәҗәдә шулай барлыкка килде һәм без дә бөтен теләкләребез, бөтен булган Бөтен эшләребез, бөтен йөрешләребез, торышларыбыз бары тик Аллаһы Тәгалә ничек шул галимнәрдән, әүлиялардан, үзеннәренең дусларыннан риза булган кебек, бездән дә риза булса иде дип тырышуыбыз. Чөнки Аллаһы Тәгалә риза булса, без бәхетле. Аллаһы Тәгалә риза булмаса, без бәхетсез. Ул риза булырлык дәрәҗәдәге юлны да күрсәтте, сыйрател-мөстәкыймне күрсәтте. Һәзә сырати мөстәкыймән, диде, менә бу, мин сезгә күрсәткән юл, Коръән юлы, Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи ва сәлләмнең сөннәте, бу сыйрател-мөстәкыйм, диде. Сез Әлхәм сүрәсендә Иһдинәс-сырател-мөстәкыйм дип дәвамлы сорыйсыз. Менә мин сезгә өйрәтәм, ди Аллаһ Субхана ва Тәгалә әйтә. Башта сорарга өйрәтте сыйрател-мөстәкыймне, аннан соң инде Аллаһ Тәгалә безгә шуны күрсәтте, аңлатты да, менә бу сырател-мөстәкыйм диде. Туры юл, мин риза була торган юл диде. Шушы юлда төрле-төрле кардәшләребез, төрле-төрле кешеләр шушы юлда булганнар. Шуларның берсе бүген 4 март милади хисап буенча 1193 елда вафат булган Сәлахетдин әл-Әюби хәзрәтләре, олы дәрәҗәдәге заһид, Һәм инде олы дәрәҗәдә ислам диненә өлеш керткән, бик зур бидгатьләрдән, кабахәтлекләрдән чистарткан һәм шул тәре походларыннан, хаҗ походларыннан ислам дөньясын коткарып, бүгенге көндә кебек, мәсәлән, ниндидер бер сугышлар килеп чыккан булса, Якын Көнчыгышта, шушыларны туктатып, бер Тынычлык, яшәеш гаранты булган һәм тынычлык урнаштырган кеше, олы дәрәҗәдәге Аллаһ Субхана Тәгаләнең сөеклесе. Сәлахетдин әл-Әюби Мөтәзим Аббаси хәлифләренең Мөтәзимнең кушуы буенча ул шушы Мисыр, Шам Падишаһы булып тора, ягъни анарга кадәр инде бөтен дөнья, хәтта Кәгъбәтулла, Мәккә, Мәдинә дә бөтенесе Фатими дип аталган шигый төлке төркемнәренең кул астында була, дөньяның 80 процентын дәрәҗәсендә инде шушы шигый төркеме дип аталган, фатимидлар дип аталган төркемнең кул астында була. Кемнәр алар фатими дигәндә, алар инде хәзрәти Фатиманы, пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең Кызын олылап, аның нәселен генә кабул итеп, шушы нәселдә генә бәрәкәт бар, шушы нәселдә булган кешеләр генә хаклы һәм хәзрәти Гали Аллаһ Субхана Тәгаләнең бер вәлие, ягъни Алла Муса галәйһиссәламның янында Һарун ничек булган булса, хәзрәти Гали дә шуның кебек һәм бактың исә кайбер сөйләүләрендә, кайбер ниләрендә Әлбәттә, арттырып та җибәреп, аны инде илаһлаштыру дәрәҗәсенә дә китергән төркемнәре дә була. Аларның араларыннан килеп чыккан иң кабахәт бер секта, ул да хашашиннар, ягъни исмаилилар, асасиннар дип урысча әйтәләр аларны. Ул иң беренче шушы хашашилар, иң беренче террористлар төркеме, бөтен мөэмин-мөселманнарны куркытып торып, иң беренче мөэмин-мөселманнарны Шушылай үтереп аларны җәфа чиктереп, шулай ук алай гына да түгел, аннан соң китеп, кем аларга каршы чыккан, Европа булсын, башка җир булсын, бөтен патшаларны, патшалар булмаса, мондый гади халыкны үтереп, шушылай куркытып, бер террор белән шөгыльләнгән бер төркем. Хәсән Сабах дигән аларның җитәкчесе шушы Фатимиларда тәрбияләнеп, хәтта инде бөтен Кәгъбәтулланы да басып алып, алар, әлбәттә, ул фатимилар шактый өлеш тә керткәннәр, Әл-Әзһәрне дә алар төзегәннәр, иң бөек университетларның заманындагы иң гыйлем учагы булган да. Ләкин үзләренең игътикад мәсьәләсендә, игътикади мәсьәләләрдә буталчык булган. ялгышлыклар дип әйтик, яки белә торып керткән ялгышлыклары аркасында ислам диненең зәгыйфьләнүенә китергән бер юнәлеш булган. Менә шушылардан сөнниләр ул вакытта бик аз гына калган, бик аз микъдарда гына калган булуына сәбәпле, Аллаһ Субхана Тәгалә араларыннан Сәлахетдин әл-Әюби дигән кешене китереп чыгара. Бер фаразлар буенча ул төрек кабиләсеннән, күбрәк фаразлар шунарга төрекләрдән дип, төрки халыклардан дип әйтелә. Кайбер фаразлар бар, ул көрдләрдән, ягъни көрд дигән төркем, төркем бар тауларда, Кавказларда, Көрди, Көрдистанда бүгенге көндә, алардан дип тә әйтелә. Ләкин кем булуына карамаста, бик күп телләрне бик яхшы белгән һәм инде ислам дөньясына зур өлеш керткән. Ул вакытта хаҗ сәфәрләре, крестовые походы урысча, хаҗ сәфәрләре Иерусалимны, Бәйтел-Мөкатдәсне алып, Шам, ягъни Сириядә, шушы бүгенге көндәге Ливан, Иордания тирәсендәге бөтен җирлекләрне алып, хәтта инде мөселманнарга шактый гына иза чиктереп, хәтта аларга бик зур җәфалар чиктергән вакытта, Хәтта аларга каршы чыгып, аларны җиңеп, кысрыклап чыгарып, алардан шушы мөэмин-мөселманнарның тормышларын җиңеләйткән, азат иткән кеше булып санала. Аннан соң инде падишаһлык алып бара, ягъни солтан булып тора берникадәр, хәлифә түгел, хәлифә ул вакытта бар. Әмма солтан булып тора һәм шул вакытта солтанлык вакытында Мисыр Шамның солтаны һәм шул ук вакытта әнә булган бөтен хәзинәдә, казнасында дип әйтик, хәзинәсендәге булган бөтен байлыгын кешеләргә тарата торган була. Нинди бай булуына карамастан. Хәтта үлгәч тә 40 дирхәм акчасы калган була һәм бер мискал алтын калган була үзенең. Бөтенесен тараталар, таратып бетерә торган була. Хәтта хәзинәчеләре анардан кайбер мәсьәләләр, кайбер малларын яшереп кала торган булалар. Чөнки барыбер тарата бу дип. Шундый кеше була. Гел кешеләргә ярдәмчеллек күрсәтә, гел кешеләргә игелеклек күрсәтә. Нинди югары дәрәҗәдәге солтан, җитәкче булуына карамастан. Бәйтел-Мөкатдәсне дә алганда, ул вакытта Бәйтел-Мөкдис, ягъни Иерусалим дип әйтик инде, ул шушы Рим тарафыннан оештырылган хаҗлылар алганнан соң берничә бер 100 еллап шунда бер кораллык, ягъни королевство, падишаһлык тотып торган вакытта да алар ничек кенә җәфа чиктерсәләр дә мөселманнарны, Иерусалимны, Бәйтел-Мөкатдәсне чистарткач, шул вакытта христианнарның поплары килеп, син хәзер безгә иза чиктерерсең инде, безнең шушындый артык фанатик булганнары иза чиктергән кебек, ди. Юк, ди. Теләдегез ничек, яшәгез шушында бергә мөселманнар белән, ди. Шундый дәрәҗәдәге падиша, ягъни Иерусалим бөтенесенә дә ачык. Яһүдие булсын, христианы булсын, мөселманы булсын, бөтенесенә дә ачык, ди. Бөтенесенә дә ачык булырга тиеш, чөнки ул Аллаһ Субхану ва Тәгалә тарафыннан Кудус, Кудси дигән исем белән билгеләнгән. Борынгы шәһәрләрдән. Күпме пәйгамбәрләр биредә булган. Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм дә шушыннан Мигъраҗга ашкан. Шушында 124 пәйгамбәрнең руханиятләре җыелып, пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең артында намаз кылдырттырган Аллаһ субхана ва тәгалә. Шушындый дәрәҗәдә һәм инде шуларны шундый дәрәҗәдә булган кеше милади белән, милади исәп белән санаганда 4 март 1193 елда вафат була. Яшь килеш. Әгәр дә инде аны әйтәләр тарихта, әгәр дә ул вафат булмаган булса, шушы яшь яшьли вакытта, яшь дип әйтик инде, 40-50 яшендә ул әле күпме-күпме эшләр эшләгән булыр иде, мөселман ислам дөньясына шактый өлешләр керткән булыр иде. Галим. Гыйлемсез булмый чөнки. Тәкъва заһид. Заһид дигән сүз, ягъни Аллаһ Тәгаләдән һәрдаим куркып йөрүче. Шушындый дәрәҗәдә кеше. Һәрдаим Аллаһ Субхана Тәгаләнең ихтирам итүче, зикр әһелләрен ихтирам итүче. Ягъни һәрдаим шушы дәрвишләрне, зикер әһелләрен бик тә ихтирам итә һәм үзе дә васыять буларак әйтеп калдыра, аларны ихтирам итегез, ди, чөнки бер дәрвишкә тел тидерү, пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә тел тидергән кебек. Пәйгамбәр Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең башка пәйгамбәрләргә өстенлеге нинди рәвештә булса, бер дәрвишнең Аллаһ Тәгаләне һәрдаим, дәрвиш дигән сүз, үзенең бер нәрсәсе юк, бөтен дөньясын Аллаһ Тәгаләгә багышлаган, ягъни Аллаһ Тәгаләне генә искә төшереп йөри, гел теле зикердә, башы уе фикердә, Аллаһ Тәгалә турында уйлап, Аллаһ Тәгаләне зикер кылып йөрүче кеше. Ул андый бер дәрвиш, мондый гади кешеләрнең аның өстенлеге пәйгамбәребез саллаллаһу башка пәйгамбәрләрдән өстенлеге булган кебек ди. Шуның кебек аларга тел тидермәгез ди. Һәм шуның бәрабәрендә ул Аллаһ субхана тәгаләнең якыннарында да бул, якыннарыннан да була һәм шуның кадәрек өлеш тә кертә ислам диненә. Бүгенге көндә дә, әлбәттә, аны телгә алып кайберләре әйтәләр, менә Сәлахетдин Аюби кебек сугышырга кирәк, тегеләй итәргә кирәк, болай итәргә кирәк. Сугыш белән генә алмаган. Мисырны, мәсәлән, чистартканда Фатимилардан төрле дипломатик яки Иерусалимны алган вакытта да шулай ук күпме генә сугышсалар да, озак сугышсалар да, ахырдан дипломатик юл белән шушыны кире исламга кайтара. Бөтен җирдә бик артык сугышырга, үтерешергә, кан түгешергә теләми, хәтта Аллаһы Тәгаләдән сорап, дога кылып, кан түгү мәсьәләсендә Пәйгамбәребез саллаллаһу дә газап белән килмәде, рәхмәт белән килде, Я Раббым, миңа да рәхмәт белән йөрергә насыйп ит, дигән кеше. Бүгенге көндә кайбер кешеләр аны бик каты җан, шушы явыз бер кеше, гел кылыч, гел аттан төшмәгән, гел кылыч белән, гел канда буталган иттереп күрсәтмәкче булалар, алай түгел. Андый кеше түгел. Хакыйкый Аллаһы Тәгаләнең дусты, хакыйкый заһид, ягъни Аллаһы Тәгаләдән куркып, бөтен тормышын Аллаһы Тәгаләгә багышланган, багышлаган кеше һәм шулай ук бер гадел хөкемдар, үзенең кул астындагы булган хакимиятендәге булган кешеләргә гел изгелек эшләргә тырышкан, Аллаһы Тәгаләдән курыккан, Аллаһы Тәгалә ның ризалыгын эстәгән кеше буларак, безгә дә менә шушындый олы галимнәр, олы кешеләр дәрәҗәсендә булып, Аллаһ Субхана Тәгаләнең ризалыгын тапсак, шушы юлда йөрсәк, бик хуш булыр иде. Аллаһ Субхана Тәгалә һәрберебездән дә риза булсын. Раббана атина фид дөнья хәсәнәтә ва фил ахирәти хәсәнәтә ва кина азабаннар. Аллаһу акбар.